Менә Занил ниттин үзе тырышлыгы белән. Менә 20 ел маташабыз шул белән аренда долгосрочный аренда калып, балыклар җибәрдек, Толстолы, Белый Амур, карп, сазан, аннары каналы балык, сом җибәрдек. Үз балыклары бар, шуртан бар, окунь бар, сарога күп. Шундый балыклар инде. Иш алдык, тырыштык. Иңгелек монда 3 вагончик кына торады, бер нәрсә юк. Аннары козлар туттым мен монда 6 ел. Берәр мең каз туттым. Аннарысын ашлык кыйбатлангач, выгода булмагач ташладык. Азрак акча җыеп шушы үйне салдык. Аннары муша салдык быел ана, бетердек быел. 5 ел менә стройкага китте. Вот. Финансы күп тотылган инде монда. Күп китте. Бек күп. Мәсәле бәтәм инде монда. Менә шулай итеп безгә насип булган инде килеп ял итәргә балык тотып. Алла бирсә кайтып китәбез инде, ял итәрбез инде. Кунакка килүчеләр бик күп. Әлмәттән киләләр, Мәскәүдән киләләр, каяңа килмиләр. Әлмәт, Казаннар күп киләләр, Кировтан киләләр. Ял итеп китәләр, рәхмәт дип китәләр. Бик матур җир дип. Әйдә, күрсәтегез инде. Менә бу кедрларны Әлмәт малайлары килеп утырдылар. Әлмәтевский малайлар иптәшләр. Ушалар менә 4 ел аларга. Менә өйгә керәбез. Менә иш ушы була инде. Бик матур. Шлифовать тырыштык. Менә бу Черный Волк. Долут безнең районда. Малмырский район Кировской области. Отылды, ясады села Джим, шул тирәдә. Каминнар ясадык. Wi-Fi бар, ут бар, бөтен нәрсә бар. Анда менә без. Шундый менә сайны. Бүлеп тормадык пока. Ну, бүләсе булып со временем. Менә аю бу тауда атылган дәбәти аю. Менә монда чыгып карасак була. Монда бик матур. Шушы таудан пшылар, чөләр кайсы вакытны күреп торалар. Камерага снимать с телефонга. Менә рысь. Тоже монда долго тыйм работал, да. Арыс бар монда? Бар, күп. Аю баласы тоже шушы таудан пасеканы громиттеләр. Шуның шалтасы булды. Пасеканы громили. Аны атырга килде. Ну, шулай инде, шулай, конечно. Инде скважина күрсәтмәдем. Скважина, сукря. Я скважинаны күрсәтә калсам. Скважина бар. Кухня шикелле дилер. Холодильниклар. Умывальниклар. Tuvaletlar var, bir нәрсә бар.
Moşanı qarab шығамыз. Aha da. Хорошо, мочал, ладно. Теплый пол. Да, тегеннен. Мочада кышкыны да жылы. Изенler жылы. Сağında başit біздің моечный. Шмуклар, катакуа, насаба. Пишмальная парилка. Бексы была. Ne kadar? Bravo piş bir var. Topa moykada. Bunda. Aha bu bir kıymetli piş şimdi. Koruna. Да. Но сегодня теплый полвакита. Пока подключен тоже. Ну подключен именно. Включен-то. At bana şunu kadar. Atıksı letni banelde. Bana duşuvay. Ana atıksı. Hadi. Ana boşka. İçine kırıp. Tagında domo payda. İçine kırıp şey yaz. Hayda oşak mı? Açık. Buramıza skvajina bu. Koysa. Buramıza skvajina. Смеешь, красный. Şpagat kerak, şpagatdan çıkmasın. Başkanasigilerin ortadan tavuk kaçırır.
Haydi koyalım. Donka kaldı. Koyalım. Donka karbağına. Так. Sammelar zaten balık. Yemeller. Давай побırsanız. Balık sikre. Balık. Hadi. Sıra giremeden şuradan var. Hangi oynamak gerekmeyen olmasa öyle adam avurdan bak. Ha, geri giriyoruz. Makineleri değil kaptan. Nasıl oldu? Nasıl oldu? Zakattalar yer ha, onlar kabızıp para. Ha koydum para. Vay malay motorluk parası. Ana. Ha, girdi mi? Ulan. Ha, sitke tutalım. Evet. İki sit var. Daha var mı? Lektim elle.
Onda tiginde qoldi altigisi. Bunda ikkinchilar masa. Mana davay. Ana elektrikleri başladılar şimdi. Hadi koyup. Parmak kalem. Ray bu zaman bula. Kıslama. Я вам покажу, где раки зимуют. Ana onu karasın. Kişiye soğur mu bu? Balık için gidiyor mu? Bu sikire mısın? Soğanı erem gitmesin. Soğanı sırada olup koyalım. Ana onu tuttu. Hiç sikirmesi daha soğuk yok. Ayak burada ya da. Tutup yok numarası. Ay tut yok numarası. Ha bu şu trabız. Benim burada kapronuna kara jölü gelir bunda. Yanlış diyorsun. Öyle.
Tabii varmasan ekmek yiyeyim. Metagina ko'p ketirdi biz. Doğru yok kilgen bize. Tegin. Olan sırada alırız mı? Bundan ne? İşte Здесь вам не курорт, здесь климат не тот. И часто Езжай погода здесь домой. наоборот. И здесь ветрам и дождю вас не понять. Задний fotolarni. Им можно забить, семьей побыть. Но мы уезжаем рыбу ловить. Рыбалка это то, что у нас не отнять. Им можно забить, семьей побыть. Но мы уезжаем рыбу ловить. Рыбалка это то, что у нас не отнять. Кто здесь не бывал, кто не подсекал, кто щеку за жабры не поднимал, тот нас, наверное, уже никогда не поймет. Поймет только нас простой рыбак, которому снится большой судак, судак, который сегодня точно клюет. Поймет только нас простой рыбак, которому снится большой судак, судак, который сегодня точно клюет. Спиннинг, катушка, плетенка и джиг, лодка, мотор, сухпай на двоих, азарт, тревога и радость, как у детей. Шаналар Мы endi bor. уезжаем от суеты и будем искать точно до темноты рыбацкое наше счастье, а проще трофей. И мы уезжаем от суеты и будем искать точно до темноты рыбацкое наше счастье, а проще трофей. Летом на лодке, зимой пешком, с буром в санях в минус 20 идем, с одним в голове, без чего уже не прожить. С ударом поклевка, трещит фрикцион, спиннинг, дугу, плетенки, звон, рыба мечты на крючке, надо тащить. С ударом поклевка, трещит фрикцион, спиннинг, дугу, плетенки, звон, рыба мечты на крючке, надо тащить. Mana shu nida bit o'g'lini Кукмара, ko'kmarar. щука налив, Козюлина том, комсомольский чулы, везде, где есть реки, есть гимн о рыбаке. Со льда и в ответ забросы на трол мы выполним наш рыболовный долг. Кто знает, что будет еще у нас в подсаке. Со льда и в ответ забросы на трол мы выполним наш рыболовный долг. Кто знает, что будет еще у нас в подсаке. Здесь вам не курорт, здесь климат не тот. И часто погода здесь наоборот. И здесь ветрам и дождю вас не понять. И можно забить, семьей побыть, но мы уезжаем рыбу ловить. Палка это то, что у нас не отнять.